Яңалыклар чыгарылыш үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Проблемалы 65-03 йортын төзүне дәвам итәчәкләр. Профит оешмасы бу эшкә нинди шартларда алына? 5 тапкыр армиядан качып калган өчен 30 000 сум акча түләячәк. Шәһәрдәшебезгә карата хөкем карары чыгарылды. Улы йөрәкле табибә, мулаем хатын-кыз. Шәһәрдәшебез ел хатын-кыз бәйгесенең зона турында җиңү яулады. Проблемалы 65-03 йортын төзүне язын дәвам итәчәкләр. Якын арада объектны тикшерәчәкләр. Исегезгә төшерәм, моңа кадәр йортны фон оешмасы төзеде. Хәзер оешма банкротлык стадиясендә. Озакка сузылган тәнәфестән соң проблемалы йортны торгызуга профит оешмасы алынды. Бүгенге көндә йорт нибары 60%-ка гына әзер. Яшлек микрорайонындагы проблемалы йортны 2011 елның июнендә төзи башладылар. Әмма объектны куллануга тапшыру вакыты кичектерелеп килде. 2014 елда төзелеш эшләре бөтенләй туктатылды. Йортны җиткереп шәһәрдәшләргә тапшырырга теләүчеләр арасында бер генә оешма профит. Схема она известная. Сначала строительная организация строит, потом мы ищем схему, как эти затраты возместить, а не наоборот. Некоторые строительные организации ставят иные условия. Вы сначала нам дайте активы, а мы потом построим. Профит оешмасының бу юнәлештә тәҗрибәсе бар. Компания Сидоровка бистәсендәге С8 һәм Яңа шәһәрдәге 58-02 йортын төзеп бетерде. Соңгы объект өчен профитка 34 һәм 14 микрорайоннарында 200 миллион сумлык җир кишәрлеге бирелгән. Алдан санаулар буенча 65-03 йортын торгызуга 120 миллион сумга якын акча кирәк. Төгәл сума бинаны тикшергәннән соң гына билгеле булачак. Сейчас будет, как Наль Гамбарович сказал, сейчас будет обследование, организация стройпроект, уже сейчас знакомиться с документацией, поэтому я думаю, в ближайшее время они уже начнут заключения кое-какие давать по некоторым конструкциям. Тикшергәннән соң оешма 1 майга кадәр җавап бирергә тиеш. Шуннан соң төзелеш эшләре башланачак. Бу йортта 93 өлешче фатир көтә. 4 подъездагы фатирлар 2018 ел азагына әзер булырга тиеш. Бүген Чаллыда 300-гә якын алданган өлешче. Гүзәл Шихапова, Ирина Камалова, Сергей Витанов, Яңалыклар. Яңа елдан белем бирү учреждениеләрендә балалар туклануын бер оешма оештыра. Мәктәп туклануы комбинаты Чаллыда гына түгел, республиканың башка районнарында үзен яхшы яктан күрсәтеп өлгерде. Арча районы Казанбаш авылында 31 бала агуланып, республиканың клиник хастаханәсенә эләккәч, әлеге сорау аеруча актуаль булып тора. Исегезгә төшерәм, моңа кадәр 9 белем бирү учреждениесе балалар туклануын үзләре тәэмин итә иде. Көзгө чакырылыш узды, хәрби хезмәттән качып йөрүчеләрне җаваплылыкка тарту дәвам итә. Бүген шәһәр судында чираттагы хөкем карары чыгарылды. 23 яшьлек Илья Филиппов 5 тапкыр армия чакыруыннан качып калган. Моны махсус эшләмәдем ди. Беренче чакырылышта медицина күзәтү белән проблемалар килеп чыга, аннары башка сәбәпләр табыла. Хәзер Илья моның өчен үкенә, гаебен таный. Извините за то, что так получилось. До конца декабря должны были забрать в армию. Я считаю, все прошел. На отправку меня сюда, с работы уволился. В итоге меня не взяли. И вот после этого я перестал туда ходить. А причины какие? Финансовые проблемы были после того, что я уволился, считай, долги и все остальное. Илья заводта эшли ярты ел элек баласы туган. Әмма хәзер армия хезмәтеннән баш тартмаячак. Хәрби хезмәткә бармаган өчен аңа штраф яный. Назначено наказание в виде штрафа в размере 30 000 рублей в доход государства. Көзгө чакырылыштан соң җиде шәһәрдәшебезгә карата суд карары чыгарылган. 5 ир-егет җәза билгеләүләрен көтә. Армиядан качкан өчен штраф кына билгеләп калмыйча, иректән дә мәхрүм итәргә мөмкиннәр. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Илдар Шайдуллин, Яңалыклар. Ватан солдатлары илнең горурлыгы. Бүген КамАЗ мәдәният йортында ватанны саклаучылар көне уңайнан бәйрәм концерты узды. Анда хәрби хезмәткәрләрдә катнашучылар, аларның якыннары, кадет мәктәпләре һәм хәрби патриотик клублары вәкилләре чакырылган иде. Быел безнең армиянең юбилее, моннан 100 ел элек эшче крестьян Кызыл армиясе оешкан. Тагын бер дата Чаллыдагы боевой братство иҗтимагый оешмасына 10 ел. Ул яшүсмерләргә хәрби патриотик тәрбия бирү буенча зур эш алып бара. Бүген сәхнәдә оешманың активистларына медальләр тапшырдылар. Менә без үзебез боевой братстводан шөгыльләнәбез, аларны тәрбияләйбез, һәрбер кадетларда аларны ватанны сакларга әзерләп, менә шундый сакчылар булыр өчен хәзерләбез. Егет кеше ватанны сакларга булырга тиеш батыр, лашын һәр вакыт үзенең көчен
5-нче шәһәр хастаханәсе табибы ел хатын кызы бәйгесенең зона турында җиңү яулады. Ул күп профиль стационарның физиотерапия бүлеген ачылган көннән җитәкли. 37 ел буе һәм шул вакыт эчендә бер генә пациент табибка шикаят белдермәгән. Алдагы сюжетның герое олы йөрәкле табиба мөлаем хатын Фәния Басырова. Валентина Павловна, как себя чувствуете? Һәр пациентка җылы мөгамәлә, игътибарлы, ачык ярдәмчел. Фәния Абдулла кызы Чаллыга 76 елны Казан дәүләт медицина институтын бетергәннән соң килә. Аның хезмәт кенәгәсендә 2 генә эш урыны: эчке эшләр идарәсе поликлиникасы һәм КАМАЗ медсанчасты. Хәзерге 5-нче хастаханә. Мин үземнең эшемне бик яратам, пациентларны яратам, алар белән контакт табам. Аларның елмаюлары, аларның сәламәт булулары миңа бик зур куаныч. Бу бүлектә көн сайын 800-гә якын физиопроцедура башкарыла. 200-ләп дәвалау җиһазы бар. Фәния Абдулла кызының төп вазифасы һәр кемгә авыруына карап дөрес дәвалау ысулы билгеләү. Әйбәт дәвалыйлар. Шундый ошой миңа монда ошауда әйбәт, бик әйбәт. Әлхәмдүлилләһ, шөкер, бик әйбәт. Дәваланып, инде сихәтләнеп чыгарган, амин. Фәния Абдулловна вообще лечениеләрне дөрес итеп бирә. Часто лечить итәм мин. Һәрбер лечениеләрне шул хәл дөрес бирә. Үзенең ише лечить итә, менә ягымлы, ничек дип әйтмим, ягымлы сөйләшүләре белән. Дәвалауыннан сихәт алса, авыру ул табибка кат-кат мөрәҗәгать итә. Фәния Басыровага эшли башлаган еллардан ук йөрүче кешеләр бар икән. Бу бүлек шәһәр өчен физиотерапия белгечләре әзерләүче база булып та тора. Фәния Абдулла кызы үз тәҗрибәсен башкаларга өйрәтә. Коллективы аны ярата. Шәфкать туташларының 20-30 ел эшләве моңа ачык дәлил. Пациентлар өчен генә түгел, безнең эшендә иң якын кеше, иң белемле кеше. Безне дә күп әйберләргә өйрәтә, без аннан һәр вакытта үрнәк алып, аңа ярарга тырышып яшибез, эшлибез. 7 мартта Фәния Басырова Казанда ел хатын-кыз республика бәйгесенең финалында чыгыш ясаячак. Аның номинациясе «Минем язмышым, минем профессиям» дип атала. Рим Әхмәтова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Чаллыга кабаты бал сатучы Пигановлар килде. Алар КАМАЗ мәдәният йортында ярминкә оештырды. Атна азагына кадәр шәһәрдәшләр натураль продукт сатып алырга мөмкин. Пигановлар Чаллыга еш килә, үзләрен ышанычлы сатучы итеп танытырга өлгерделәр. Бу юлы алар балның 40-тан артык төрен алып килгәннәр. Натураль продуктны Адыгея, Башкортстан, Краснодар өлкәсенең кояшлы районнарыннан җыйганнар. Сатып алучылар балның тәмен урында ук бәяли ала. Сатучылар изә һәр чакта киңәшләр белән ярдәм итәргә әзер. Сатуда юкә, хаштан, харабыдай, акация һәм башка баллар бар. Мед гречка считается король медов. Этот мед содержит большое количество рутина, содержит железо. Хаштан балы берничә ел дәвамында сыек хәлдә сакланырга мөмкин. Балның тәме кортларның нектарына кайсы үсемлектән җыюына бәйле. Сатуда кыргый кортлар җыйганы да бар. Это мед с дупел диких пчел. Он без вмешательства человека изготовляется. Этот мед собирается один раз в сезон, содержит большое количество микроэлементов, витаминов, содержит в своем составе входит маточное молочко, трутневое молочко. 3 литрлы банкадагы чәчәк балының бәясе нибары 1000 сум. 1 килограмм сортлы бал алучыга 1 килограмм чәчәк балы бүләккә. Умартачылар КАМАЗ мәдәният йортында иртәнге 10-нан кичке 7-гә кадәр эшли. Ярминкә 25 февральгә кадәр дәвам итәчәк. Бу сезгә искрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән бүгенгә саулашам. Исән-имин булыгыз. Кировская обувная компания предлагает к вашим услугам полную реставрацию и восстановление женской и мужской обуви, начиная со смены подошвы и заканчивая полной заменой низа. На все работы дается гарантия от производителя. Именно мы являемся единственными представителями Кировской обувной компании в городе Набережные Челны. И будем принимать вашу обувь на реставрацию каждую неделю. Ждем вас 21 февраля в ДК КАМАЗ. Вы ждали? Весь город ждал. В Набережных Челнах новый центр. Открытие обновленного магазина корпорации «Центр и Селдом» в Европа-центре. Теперь все по-новому. Магазин современнее, а цены ниже. Большой телевизор всего за 7777. Только 3 дня. Ждем вас в Европа-центре. Проспект Мира, 24А. Фестиваль молодого меда «Пасека Пигановых» с 20 по 25 февраля в ДК КАМАЗа. При покупке 1 килограмма меда 1 килограмм цветочного меда в подарок.